Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Казанның Сәйдәш мәдәният йортында бүген балалар тавышы, балалар шау-шуы. Чөнки биредә татар кызчыгы, татар малае конкурсының финалы уза. Казан шәһәрендәге балалар бакчаларында тәрбияләнүче нәниләр конкурста катнашып, зур сынаулар узып финалга үтте. Барлыгы 144 сабый арасыннан нибары 13 менә сайлап алдылар. Һәм менә шушы финалга барып җиткән балалар бүген Сәйдәш мәдәният йорты сәхнәсендә булачак. Һәм мин сезне аларның тапкырлыгын, зирәклеген, уңганлыгын, булганлыгын тагын бер кат безнең белән бергәләшеп карарга менә шушы чарага чакырам. Казан шәһәренең мәгариф бүлеге идарәсе, региональ ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы белән берлектә татар кызчыгы, татар малае бәйгесен оештыра. Әлбәттә инде әлеге чараның каһарманнары булып 6-7 яшьлек егет кызларыбыз булса, төп кунаклары ул сез, хөрмәтле тамашачылар. Исәнләшү йоласы бәйгебезнең birinci birimi qarıqalı hükümdarlarımız bilen nişik itip kuruşurlar hem nişik itip özleri pişirip alıp gelgen kuşteneşleri topşırırlar iken. Cihan Çınbaran Azatoğlu, Yaman Saven rayonu 208. Balalar Bakçası. Bütün cihan matur bulur, kulüngende abbaq karhan, kışına matur bekende, min tuğanın dünyaha, Enniyem rezide Kazan'da üsken, hınırı bir baktavlı, şefkat taşığı benim, şebikta katlavlı, etiyem azat biktavdan, ul başına yırtınşı. Safiyullina Zaliye Radiz kızı, Kirov rayonu 134. Balalar Bakçası. Min Kazan kızı bulsam da, nesilim Orşadan, ata babam nesilci bir varlıyım eli yanadan. Her gün bile büyük tukayda, nehne şu şıyaktan. İlde tanılgan tatarlar, yemli aşağı yakından. Kamaliyeva Goliye Ramil kızı, Meskav rayonu 2. Gimnaziya Balalar Bakçası. Kazan şehirinde doğup üstüm, damarlarım yeşil üzenden. Abi babay, abi abalarını barlat, nesil şecerlerini irenem. Hadrav babam adılar jikken, abilerim şeyler beylegen, şeken babam şuak kavuştukken, vajın babam yırtılar tüzügen. Vasilyev Ansar İlmir ulu, Sovet rayonu 206. Balalar Bakçası. Tatar halkının hırları, iddialı sil Kazan kalsı, şuşu şehirde avaz sağan, min bit tatar bazı, en yemilerse boğaz bilgili dağlar tukay yağından, injener bulup işleşe ediyen şık
чыккан балташ чагынан шәҗәрәне төзү кирәк. Кирәк белү нәрсәне. Үз буын белмәгән баланың киләчәге булырмы? Самолетдинов Радель Дамир улы, Киров районы 122-нче балалар бакчасы. Әссәламу алейкум дип башны хәлебез чыгышыбызна бисмиллах дип әйткән эшнең яхшы булыр. Ахыры мин дин фамилияле гүзәллек, күркәмлек мәгънәсен йөрткән Җамалетдиновлар гаиләсеннән әтиен кешеләргә ярдәм итүче һөнәр иясе табиб Давид Рәис улы, әние балаларга тәрбия бирүче Лилия Максум кызы. Әле сеңлем дә бар, бик сөйкемле район. Үткәнен белмәгән, халыкның киләчәге юк дигән адамлы Шәһвәддин Мәрҗани нәсел тамырларын Казан арты Осталар бистәсеннән Балташка барып тоташа. Минемчә җиремә күз салса, нинди генә һөнәр ияләре юк. İhsanова Әминә Эмиль кызы, Совет районы 109-нчы балалар бакчасы. Шундый матур кыз, каян икән дип шаккатып карап торасызмы? Изге шәхри булгандан әминә булам мин. Менә бу нәсел шәҗәрәбез агачында мин 10-нчы буын. Эмиль, Мөнир, Мингәрәй, Минсафа, Ихсан, Әхсән, Әхтәм, Атнагыл, Мустафа бабамнарның да Мингәрәй бабам сугышта катнашкан. Әминә Минсафа бабам 105 яшькә кадәр яши. Гарипова Камилә Марат кызы, Совет районы 399-нчы балалар бакчасы. Шулпы-шулпы йөзәргә, шам-шам килә тавышы. Елый-елый сөйлисең күп, бабаларның якмышы. Әйе, буйлап шкан исем белән, Камилә булам мин. Әтием булам Марат, бабаем Камил булса, карт бабаем Габдулла, анам китә Гарифулла, Абдулла һәм Хәзулла. Әтием минем төзүче, бабам балта остасы, карт бабаем бригадир һәм мин оста гармунчы. Үз чыгышын сарыгып көтүче Сафин Данис Данил улы, Совет районы 135-нче балалар бакчасы. Мин Данис шуп балай, үткән балай, ут балай. Мин бик уңга әлгә мин, югбар белән келдер мин. Безнең гаилә бик тату. Әтим Данил, әним Аля, табиб бабызы. Әнәм белә икәүләр. Һәр yerdə də əlgərbəz әти әнне кушканда тез арада эшлибез. Ризванов Гайса Илназ улы, Совет районы 167-нче балалар бакчасы. Әссәламу алейкум. Мин Шуша Казанда туган. Ризван улы, Газиз улы, Зохир улы, Илназ улы Гайса исемле булам. Тамырларым тартып тора. Күпмарра аякларына, матур кием, савыт сабан, шылы, йомшак, кигеситек, бора шул яктахна. Әби бабамлар нәселе, бик һөнәрле татарлар. Матур йортлар, тигез юллар, зәңгәр көннәр, бик таулар. Күпмарда бар да бар. Ә мин зур Казанда кайным, төрле телдә эшләшәм. Караптан, кыртыдан futbol oyunun bik yarıda şügeri selam ülöşen. Safiulina Osile Ayдар kızı, Yamasavin rayonu 405-nче балалар бакчасы. Безнең гаилә шат гаилә, безнең гаилә шәп гаилә, безнең гаилә шуңа да ул иң матуры дөньяда. Күз нурым, якты кояшым, иртән ятәнием, исән яхшы бул дип, бакчага зат әтием. Әти безнең гаилә күрке, әни гаилә ушагы, ә без икәвенең белән шул чакның ялкыны. Хабиб Рахманова Мәдинә Гөлүз кызы, Идел-Буе районы 194-нче балалар бакчасы. Исәнмесез, хәерле көн.
Min Medine, Medinem Gülüz, Emin Ula, Jirşi, Alı Barışı bulu başli, Eniyem Galiye, İldar kızı, Hayli Xemektav Şuknalının, Baş Muhariri bulu başli, Eabayem Resul, 16. Tatar Gimnasiyasının 6. sınıfında Bişlige'de okuyup, Etiminin enisi Yeşil Esim'nin Ул Тилеши районының Тилеши ауылында яши. Әниемнің әтісі Илдар, әнесі Зülfire, Саба районының Сабабаш ауылында яшилер. Мен 5 буын бабамны білем. Нәбиуллин Самат Фәнис улы, Идилбой районы 379-ші балалар бақшасы. Assalamu alaikum, hürmetli konaklar. Нәбиуллин Самат Фәнис улы буламын. Әнием Рәфисә исемле, апам Зәйнәп була минем. Матур вә көләсүсе, сіңлем Зифа, сау сибәр, тыпшық-қышық суынды. Нәсілімнің тамырлары данлы Топай Арша яғында. Әби бабайларым яши минем, сау тарихлы Мәрәлі ауында. Зиде буын бабам минем, Шахизи хан бабай, Мөхәббәт Хази бабай, Нәбиулла бабай, Нәҗип бабай, Расып бабай, Хәнәлле буын болған. Тизитіклер босып тирә-яқадан кылкан. Мустафин Резван Рәдиф улы, Мәскәү районы 395-ші балалар бақшасы. Assalamu alaikum, hürmetli abalar һәм абыйлар. Фамилия минем Мустафин Рәдиф улы Резван мин. Сентябрьнең 1-ендә бу дөньяда туганмын. Әтием дә, әнием дә Аксубай якларындан, сеңелем Диләрә минем күп Казанда туган. Әнием Ландыш Исакшы, Краншы, минем әти, бабай ауылда сөт жия, лайыклы аялда әбием. Килешеп тора түбәтәй аның күркәм йөзенә, нинди матур татар улы, күз тимәсен үзенә.
Yigitlar, siz qizlarni aydangizlar hukmdorlar yoniga olib tushig'iz. Akrengina yoraymi? Qoida to'xtaldingiz, shu o'rinda turibsiz. Sutilib keta ko'rmasin. Hukmdorlarimiz hozir har birisi qora bayalar. Qo'shag'lar pishiradi. Ha, qo'yamizda. Mana qara, sen kuni bo'yi kun so'yib, sen pishir, sen pishir deb turib o'tirasan. Aziyori biz oilada ish xotin qilib. Aha. Dokşar işinde hospital, ışıkları yazılı. Hospitalda günlerine veremeyken fazılını susta kadar üflegen, dambaz şarkılarında üflegen, ismi düşmegen mutlu doktorlarından. Yigitning degiti u susta sushkan, bir shoqloy, ishtamqa to'lib kelgan dushman, granatalar tutgan qizil, shoq qaqirgan qolipni, shulnik kabi shart bermay ketirgan ishtonkni. Savanda yaringesini nolib qaytib kunitib, vodiyitib to'g'ilagi Kazarskiy kunitib, sulitiklarni kiyib bimirnigina bo'lib, oyoqlarim qo'lsinib birgagina turib, ey kunitib, ey kunitib, kunitib, ey kunitib, kunitib, to'ramizdan ketib, beshigina aytiblar Kazarskiy kunitib, ey kunitib. Timirchilik hunarin ko'rsatishga qalar bizga. Yigitlar, kelingizlar bunda, shig'ingizlar. Siz hozir shilbir urashaksiz sho'ybek. Haligi shilbirni siz anlari mening Botir ismli itga bo'lak etamiz deydi, sho'ymi? Kim birinchi bo'lib tizib bitiradi, shu qo'l ko'tarsin yana. Agarda bo'lish. O, 4-nomerni endi tizib berdi, bunusida. Aferin. Qilmay. Bunday shilbir bilan u bizlar chiqmaydi. Bektirishib urdilar, tirishib ishlarlar.
белән бәйрәмебезнең әкрен генә ахырына да якынлашабыз һәм сезнең көчле алкышлар белән мин хөкемдарыбызны сәхнәбез түренә чакырасым килә. Рәхим итегез, әйдәгез. Хөрмәтле жюри әгъзалары, рәхим итегез. Сезгә дә сүз бирми булмый. Иң беренче булып мин сүзне бирәсем килә. Казан шәһәре мәгариф идарәсенең милли эшләр буенча баш белгече Бахавиева Рәйхана Әмин кызына әлбәттә сезнең көчле алкышларыгыз белән рәхим итегез. Hayırlı gün, hürmetli әтиәниләр, җитәкчеләр, кунаклар, кадерле балалар. Сезне бүгенге шушындый матур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Бүген без илһамланып, шулкадәр сокланып, үзебезнең bütün көчебезне, теләгебезне, bütün хисләребезне биреп, балаларның чыгышларын карап утырдык. Бу 4нче тапкыр шундый матур бәйрәм үткәрелү Казан шәһәрендә традициягә әйләнде. Һәм Казан шәһәрендәге барлык балалар бакчаларында бу инде зур көтеп алынган чара дип әйтәсем килә. Хөрмәтле тәрбиячеләребез, хөрмәтле балалар бакчалары мөдирләре, хөрмәтле әтиәниләр, бу чарада сезнең дә хезмәтегез бик зур. Шушындый хезмәт булганда, шушындый талантлы балаларыбыз булганда, безнең телебезнең киләчәге, халкыбызның гореф-гадәтләре сакланыр, һәрберегезгә дә уңышлар һәм алдагы елларда да шушындый матур бәйрәмнәр булыр дип ышанып калабыз. Хөрмәтле җәмәгать, безнең кадерлеләребез, егетләребез, кызларыбыз, менә безнең инде январдан башланган бәйгенең бүген төгәлләү өлеше. Мин сезнең барыгызга да, залда утыручыларга да, бүгенге кичәнең кунаклары һәм хуҗаларына да, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Шәйхразиев Васил Габдулгаяз улы исеменнән, Бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчесе Данис Фанис улы исеменнән һәм Бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калпаклылар исеменнән шын күңелдән сезгә рәхмәт әйтәм һәм шын күңелдән сезне тәбриклим.